Дуслар, бүгенге көндә күп яшьләрнең һөнәре это интернет. Шуңа күрә мин дә каршылас килми яшьләрдән тәкъдим итәм челлендж. Челлендж. Да-да-да, челлендж. Челлендж куелган. Ә, кемнәр, дуслар, иптәшләр, кемнәр белми челлендж сүзенең мәгънәсен, аңлатып китәм. Челлендж ул, мәсәлән, дип әйтик, Инстаграмда берәр танылган кеше нәрсәдер эшләп күрсәтә дә, калганнар кабатлый. Менә бу челлендж. Исегездә булса, узган җәйнең иң танылган челленджы, хәтерегездә микән? Инстаграмда инде булды бу. Бер дурагы пластик шешәнең бөкесен тибеп ачты да. Хәтерегездәме? Шешәнең бөкесен теге әйләнеп тибеп. Алла! Ул бөкене кем генә типмәделәр. Безнекеләрдә Хәмдүнәгә кадәр типтеләр. Ужас, мин шаккат. Күрдегезме, Хәмдүнә бутылкасы белән типте. Аның да шулкадәр аягы аерыла икән. Шуңа күрә мин тәкъдим итәм челлендж кайнауга һәрбер артист бу каен белән төрле хәлләр булырга тиеш. Мәсәлән, мине алды, кемдәдер баса, акыра, елый, өйләнә, кияүгә чыга, армиягә барамы. Это их дело. Главное, красиво фантазировать и было смешно дип әйтик инде. Иң беренче челленджны бирдем Булат Нигъмәтуллинга. Карыйк әле. Дуслар, күреп торасыз, оказывается, Булатта ни ума, ни фантазии. Шул минем сүзләрне үз көенә салган. Алай ярамый. Надо свое придумать. Менә хәзер челленджны алды Габделфәт, андагы фантазия. Габделфәт җырлаганда эх дип кую гына ни тора. Ул җырлаганда минем чәй эчәсе килә башлый. Әйдә. Молодец. Габделфәт челленджны бирде. Әлфинә, безнең Чаллы кызы Әлфинә, аның фамилиясен не поймешь. Бер күрешкәндә Әзгамова ди, икенче күрешкәндә Әгъзамова ди. Аның конкретнысын үзе дә белми балакай. Молодец. Аның у нее свой стиль. Беркемдә дә юк. Әлфинә это индийская трагедия нашей эстрады. Бер җыры беткән, дуслар, мин индийский кино караган кебек. Валлахи дип әйтәм. Бер җырын җырлап беткәнче, мин хатын белән талашып, китеп, берәрсен ярып кире кайтасы килә башлый. А фантазерка, молодец. Фантазия шәп. Давай, Әлфинә Зганова, әйдә. Күрдем листик чыраен. Ах, инәмнең җаным. Каен алган икән мин, һәй, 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 Әлфинәнең башына, әйтәм бирдем башына, башың төште каршына, нишләсең соң, каен алгач башына, һәй, җаным. Ничек алмасын каен тамырлары чересә, эчерек тамыр эләгә алмый чернозем дигән җиргә. Бәлки суслик аударгандыр, алар тамыр кимерә. Ул каен миңа да ауды, сизелмимени бердә. Ауган каен тәки тормады, хатынның күңеле булмады. Миңа үпкәләде, өч көн сөйләшмәде. Ничек торгызыйм соң мин аны? Дуслар, так не пойдет. Белмим, неужели берәр позитив әйбер уйлап табылмый, ә без? Алла, татар-татарны бетерә дип юкка әйттеләр. Сплошная лирика. Сплошная лирика. Бөтенесе каены ауган, Нәфкатнеке тормый. Ачуланмагыз, менә матур чәчәк. Агым биючеләргә әйтәм, биргән әйберне карагыз дип. Мин су булган, яткырып куйганнар, бөтен афиш суда юк су. Хәйруллинга әйтегез, премиясын бирмим. Шу бер чәчәкне дә бастырып куя алмыйлар, а? Дуслар, давай, я думаю, надо что-то позитивное. Татарның бердән-бер карап торган каены яфрак ярырга тиеш. Я не знаю, белмим, бөрләнсен, хотя бы каен суы бирсен. Мин шуңа күрә, егетләр, ни, Салават исеменнән әйтсәм дә, пожалуйста, бераз сөртеп алсыннар, анда шагар су. Бер файдасы бар, хотя бы чәчәк шикелле, рәхмәт. Иң мөһиме, калганын да менә жуынырбыз. Дуслар, давай биреп карыйк әле нигә. Бу, менә, я думаю, яшьләрдән иң хәзер безнең популяр дип әйтик инде, бу Нурлат малае инде безнең. Ә? Да, да, да. Долбанем. Бит үзе крылатый фразалар бар. Берсендә дә булмаган. Бит нинди сүзләр? Мин сезне просто люблю ди. Аннан ни Нурлат вперед ди. Кая булса да Нурлат вперед. Любой концерт аңа сугышка әзерләнеп. Тагын нинди фразалар? Һәм күп. Ә, мишәрләр мондамы ди. Игътибарлы, килеп чыга да, мишәрләр мондамы ди. Ул аларны постоянно югалта. Ну, я думаю, аның теге күзенә кайтып ыжгырып җырлавына кырык ай да юешләнә. Мин күрәм, мин аңа әйтеп бирдем, Фирдүс әйтәм, давай, лишь бы бу каен булмасын. Бер мәгънәле җырларын әйтәм, берәр яшәсен бу каен дип. Акылын үзегез беләсез инде. Үҗәтлек көчле анда. Беләме, белмиме, акырып, бакырып, утап, потап кайта ул. Каен ава, нигә ава, нигә ава, диеп Алла. Бу каенның язмышын маңа тоттырган мин дурак. Әле тегеләрдә ауган гына ие. Бу вообще җирләп куйды. Шул инде, үзе әйтмешли, долбанем. Илдар молодец. Дуслар, я думаю, давай бу челленджга матур нокта куяр. Исегездәме Айфара төркеме? Ә? Гомергә каенны зурлап чыгарды, җырлады. Каен, син яшә дип. Давай бер шуларга и бүген әйтәм. Путин килгәч Казанга, кабат торды ауган каен. Яшел яфракка күмелде. Хәтта хәзер февраль башы. Ак каен, син яшә, алмале, син бердә күпме бюджет китте сине күтәрергә. Дуслар, бездә шундый әйтем бар татарда. Башлаган эшне ташлама, башлый белсәң, тәмамлый бел. Давай, үзем башладым, иң соңгы окончательный ноктаны үзем куям.